Авыл башлыклары, мәктәп директорлары, фельдшер-акушерлык пункты, участок врачлары, табиблары. Ярты еллык нәтиҗәләрне карап кайтыйк әле без. Туучыларны мин йөзенче баланы котлап килдем килүен, ул инде әз, по-моему, узганга караганда тоже. Аларны да карап китәрбез. Урып-җыюга төштек без сезнең белән, авыл башлыклары. Басуларда, әйткәнемчә, бик әйбәт уңыш үстерелде бит инде. Исән-имин җыеп алырга язсын иде шуны, үстерелгән уңышны. Пока иллегә якын уңыш чыгып бара һәр гектарыннан. Алай гына әйткәндә, соңгы елларда күренгән уңыш түгел. Авыл башлыклары, сездән башка барыбер уборканы ул алып барып чыгып булмай. Барыбер амбарда эш оештыру, туклану мәсьәләләре, качество контроль мәсьәләләре бары сезнең тарафта булды. Бергә инде ул барыбер. Бөтенесе авыл башлыклары шул якка без сезне Динполига да чакырырга кушмадым мин. Сез барыбер курсе событий булырга тиеш, что к чему. Бик матур итеп кыр көне үткәрдек бит инде без сезнең белән. Анда бурычларны куйдык без дөрестән дә, алдагы елга стратегия буенча да. 26-сы була бит инде безнең зур гына мероприятие. Әнәктә була инде ул безнең. Беренче президентка Герой Россиягә бюст ачу программасы. Бик күп кунаклар көтелә инде, бөтен главалар, бөтен губернаторлар дип әйтсәк тә дөрес була тора. Мәскәүдән бик күп кунаклар көтелә, инде федеральный округтан бик күп кунаклар көтелә. Шуңа күрә аңа әзерләнәсе бар. Бигрәк нигә әйләнеп беттегез кайберләрегез? Бурьянда үсеп утырасыз, шуннан кайдан йөргәнеңне онытасыз шунда. Ну ничек инде мин? Бездә дә булды ул, Актанышны кара да диергә мыш. Ну, во-первых, Актаныш өстеннән тагын аның авыл башлыгы бар, исполкомы бар әле аның. Бу соңгы вакытта мин аларны кыздырдым ансы. Актанышны вроде тазартып бетерәләр. Бу иртән җыям, кич җыям. Шулай итмәсәң, ул безнең эшләнмәй инде ул безнең әйбер. Пока ялтыратып бетермәенчә мин әле туктамыйм ансы. Павильоннарыгыз кайберләре кырында чүпкә батып ята инде, сез бит авыл башы, татар икән, чакыртып китерегез. Бурьян үсеп ята. Мин әйттем, чалгы белән чыгармайсыз, чалгы белән чабыгыз димим. Ну, Рәйханның җитәкчелегендә дүрт косилка бар. Ул командовать итә көн саен иртән шуларда. Шуңа күрә Татавтодор аның кул астында. Сезгә тапшырылган, шуңа күрә шулар белән положениедән чыгып, давай тазартыгыз, кунаклар килә безгә. Юл кырларына, юл белән посадка араларына карап, сезнең капкаларга карап бәя бирәләр барыбер. Шулай булгач, әзерләгез, әзерләнә торыгыз. Актанышның барыбер районның төзелүенә 90 еллыгын, 310 еллыгын билгеләп үтә торган мероприятие бар әле безнең Актанышның үзендә, аңа шулай ук кунаклар чакырабыз без. Аңа әзерләнәсебез бар. Сез үзегезнең якташларыгызны чакырачаксыз әле. Шулай булгач, аңа да әле әзерләнәсегез бар. Уку елына әзерләнергә кирәк, яңа уку елы башлана. Балаларны әзерләргә кирәк, август киңәшмәсе үткәрергә кирәк. Сайлауларга әзерләнергә кирәк сезнең белән. Менә аларны сезнең белән берлектә менә на достойном уровне, югары дәрәҗәдә без сезнең белән башкарып чыгарга тиеш. Узган елга карата, слайдта күренә, безнең туучылар узган елга карата 25 кә кимегән булып тора. Узган ел 116 булса, быел 91 генә. Теге вакытта, теге вакытта без үлем белән тулы гына эшләдек һәм апрель аенда безнең шулкадәр гариза бирүчеләр күп, без аларны раскидать иттек шушы вакытларга, дөнья рәтләнгәч, диеп, бөтен кеше бит инде кафелар эшләмәгәч, күчерделәр бит инде. Ә менә августка нык күп булып туйлар. Августта күп туйлар. Әйе. Безнең айлы шул кимегән булып тора ярты еллыкка, июнь аена карата, узган елга карата икегә арткан булып тора. Аңладым мин, ярты еллыкка ким булып тора безнең. Ярты еллыкка кимеде, бермә-бер, 22 гә кимеде, чөнки опять-таки шул ук пандемия белән кеше килмәде бит инде. Гомуми үлем структурасына килгәндә, безнең монда инде күрәсез, кан әйләнешенеке дә һәрбер төргә караганда безнең кимү бара, бары тик сулыш алу системасы белән бәйле үлемнәр генә ярты елныкын караганда да, июнь ае кисемендә караганда да арткан булып тора. Ә башка төрләрендә күрәсез, кимегән һәм я булмаса динамика юк булып тора. Эш яшендәгеләрнең үлеменә килгәндә, безнең 55 яшь тән хатын-кызлар, 60 яшь ир-атларга килгәндә, шулай ук барлык төр буенча да кимегән булып тора. Бу июнь аена карата да ким булып тора. Монысын инде уңай дип әйтәбез. Бөтен төргә караганда да 55, 60, 70 яшь аралыгында да безнең кимегән булып тора. Әйткәнемчә, менә бу сулыш алу системасына бәйле үлемнәр генә ярты еллыктан караганда икегә арткан булып тора. Диспансеризация булмады, бу инде шушы пандемия белән бәйле булып тора. Бу инде алга таба рөхсәт булыр дигән фикерне әйтте Айдар Аккач. Һәм монда инде врачларның эшчәнлегенә килгәндә, Монда күрәсез Иршат Ханафиевич, Светлана Бахтияровна һәм Салимов безнең лидерлыкта бара. Менә монда күренә инде уртадагы таблицада. Узган ел безнең 1,24 туры килгән булса бер кешегә 1,15 туры килә. Быел кимегән булып тора, бу 92,69%-ка кимегән булып тора инде. Базар күче тоткалашып, Чуракай, Актаныш, менә Актаныштан да күбрәк булган җирлекләр, 5 җирлек булып тора инде безнең. Бу гомуми күләме буенча динамикада булган безнең алдагы таблицада күренә. Монсында безнең шулай ук да Әтәстә кимегән булып тора. Яхшыйда, Татсуксу, Иске Кормаш җирлекләрендә менә Татсуксуда безнең бик күп иң арткы диярлек урында бара иде. Менә анда объездной юл ясалгач нефтяниклардан алар авылга кереп тормый, шуның белән бәйле чыннан да читтән килүчеләрнең күп куллану аркасында арткан дигән нәтиҗә. Ләкин менә монда Айманныкы гына безнең нык арткан булып тора узган елга карата. Айман, Чуракай, Такталашып юл өсте дип әйтә инде Күҗәкәнеке, аның буенча бүген дә булды. Сөйләшү мәчет янындагы кибеттә аракы сату, моны инде мин ничә тапкыр әйттем, һәм нокта куелу стадиясендә моны инде эшләп бетерәсе бар. Авыл җирлегендә аракы күбрәк сатыла икән, чыннан да аны эчүчеләре дә күбәя. Такталашып бер ярым арттырган, Чуракай бер ярым, Айман. Бу июнь аеныкында аларның һаман шул бер сүз әйтәсе килә, алып кайтканда кертеп бетерәләр дип әйтәселәр килә инде. Нигә без чыгасы инде анализдан? Ну, бит без констатация эченнән түгел, как минем зам буларак, син ал цифрларга вникай итеп анализлап чыгарга тиеш бит инде инде. Мәсәлән, миндә сораулар сорау туа. Нәрсә булган Чуракай дигәне? Менә хәтта апата әйткән син бит аны үзең анализлап әйтергә тиеш инде. Ни өчен алай Такталашыкта, ни өчен Чуракайда, ни өчен Айманда шулай? Бу кәскәйнең кайчаннан белсә аны теге җыелып сөйләшүенә түгел бит. Добивай итәргә тиештер инде син дә әзрәк. Лицензия булмаса, лицензия алдыру буенча хат искә төшерергә тиештер инде болай әйтеп. Констатация факты кына түгел, бу әйбәт анализ синең чыгышыннан булырга тиеш. Кемгәдер син мактарга тиеш, кемгәдер критиковать итәргә тиеш. Цифрларны аналитика ясарга тиеш. Әлбәттә, мәгънәләр китереп чыгарга тиеш. Ни өчен без җыелабыз мөхтәрәм? Сан куябыз, ә нинди сан икәнен каян чыкканын берәү дә белмәйсең. Дөрес түгел бит инде. Мин анализлап утырырга тиешләр янында чыкканда. Усы, Әтәс, Яхшый, Байсар мәсьәлә җирлекләрендә кимегән булып тора узган елга карата. Һәм безнең инде сәфәрдә Күҗәкәдә Пучы, Аккүз, Киров. Күҗәкәне әйтеп киттем инде, анда лицензия алып, полный сатканныкы. Саткан һәм әйткәнемчә алуныкы. Ансын җавап Күҗәкә буенча елда. Мәчет кырында аракы сатып ятма, яптырыгыз ансын. Закон основание бар безнең аның буенча. Карап бетерегез, бүген иртән булдылар миндә. Әлбәттә, мәчет кырында давайте аракы саттырып ятмыйк, үзебездән көлдереп яттырмыйк. Сатыйк, башка җирдә сатыйк. Читтәрәк бар бит анда, бер генә магазин түгел бит. Эшләп бетерегез тоже Күҗәкәдә. Гаиләдәге җәнҗалларга килгәндә, безнең барысы июнь аенда 9, ел башына 36 җәнҗал булган. Боларын шулай ук инде таблицада күренә һәм ярты еллыкка килгәндә аерым җирлекләр безнең монда иң күбе Актанышта 17, Уразай, Пучы, Актаныш башта 3-әр һәм инде Яңа Әлем Татсуксуда. Болар буенча инде эш алып барыла, бу полиция бүлегенә чыгып хәл ителгән мәсьәләләр турында сүз бара.